22 май, шимбә көнне районыбыз мәктәпләрендә соңгы кыңгырау шыңлады. Соңгы кыңгырау шыңы. Шатлыклы да, ямансу да булган бәйрәм бу. Һәм әлеге тантана мизгелләре кешене гомер буе озата бара. Без барыбыз да мәктәбебезне, укытучыларыбызны, сыйныфташларыбызны бүгенгедәй хәтерлибез әле. Быел 11 сыйныфны районда 269 укучы тәмамлый. Быелгы уку елында иң зур чыгарылыш шәһәребезнең 5-нче мәктәбендә. Аннан 33 бала кулларына өлгергәнлек аттестаты алачак. Во всех школах Азнакаевского района прошли мероприятия, посвященные последнему звонку. В этом году у нас выпускаются 269 ребят 11 классов и 544 выпускника 9 классов. Я от всей души поздравляю всех выпускников с последним звонком. Самое главное, я желаю достойно пройти итоговую аттестацию, сдать экзамен, единый государственный экзамен на высокие баллы и поступить, конечно же, в вузы, которые они планировали. Я хочу поблагодарить учителей, своих коллег за еще один плодотворный учебный год. Пожелать им здоровья и, конечно же, семейного счастья. Выпускникам 9 классов я также желаю удачи, успехов на основном государственном экзамене, который уже начинается в понедельник. А со вторника у нас уже итоговая аттестация 11 классов. Я желаю всем успехов, высоких баллов, а самое главное – здоровья. С праздником вас! Укучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев кутладылар. Бүген чынлап та олы зур бәйрәм, соңгы кыңгырау бәйрәме. Барлык мәктәпләребездә шундый матур чаралар үтә. Уку елы тамамлана. Менә мин инде чын күңелдән, менә барлык Азнакай халкы исеменнән шушы бәйрәм белән котлыйм. Барлык безнең балаларыбызны, безнең әти-әниләребезне, укытучыларыбызны сезгә бик зур рәхмәт. Әлеге көн инде ничә еллар буе белем биргән укытучылар өчен дә дулкынландыргыч көн. От чистого сердца поздравляем вас с окончанием школы, последним звонком. Желаю успешно сдать ОГЭ, ЕГЭ и достичь своих целей. Успехов и удачи вам! Кадерлі 11-ләремне бүгінгі зур бәйрәмнәре соңгы кыңгырау бәйрәме белән тәбрик итәм. Аларга алдагы елларда зур уңышлар телим. Имтиханнарын яхшы гына тәмамлап, үзләре теләгән уку йортларына кереп, бик бәхетле булуларын телим. Балаларым, мин сезне бик яратам, мин сезне бик сагыначакмын. Мин сезне көтәм. Сегодня очень волнительный день. Я поздравляю всех выпускников. Я желаю им удачи, правильный выбор пути. И мы все верим в то, что вы удачно сдадите экзамены. Мәктәп залларында, ишек алларында узган тантанадан соң, чыгарылыш сыйныф укучылары шәһәребезнең күрке булып төзекләндерелгән Сөембикә урамы аша Татарстан мәйданындагы фонтан янына җыйналдылар. Биредә алар өчен махсус бәйрәм чарасы оештырылды. Соңыннан матур гадәт буенча мәңгелек ут һәйкәленә чәчәкләр салынды. Хочу поздравить всех учителей и учеников нашего города с последним звонком. Желаю всем ученикам, чтобы сдали свои экзамены хорошо, и учителям большого терпения. Хочу сказать большое спасибо нашим учителям, нашей школе, за то, что устроили нам такой праздник, за то, что нас учили, воспитали, стали нашими вторыми мамами. Минем малай 9-ны бетерә, племянникым 1-ны бетерә, шушы мәктәптә. Безнең двойной гаиләдә выпуск була инде. Балаларга нәрсә әйтәсем килә? Алар олы юлга басалар хәзер. Олы тормышка басалар иртәгә ала бирсә. Телим аларга шул юлдан горур булып үтәргә, уңышлар аларга, имтиханнарын әйбәт кенә итеп бирергә. Сау сәламәт булсыннар. Кире туган шәһәрләренә кайтуларын бик нык телим.
Потому что яшьләр китәләр. Монда иң яшьләре безгә калабыз инде хәзер. Кайтсалар иң әйбәт булар иде. Без 11 классны бетерәбез. Укытучыларга бик зур рәхмәт. Безгә мәктәп бик ошый. Алда тагын уңышлар көтсен безне. Минем кызым монда укый, 9 классны бетерә. Мин тейсе килә аларга бар уңышлар, бәхет, шатлык и ак юллар аларга. Укытучыларга бик зур рәхмәт. Аларның шулай тырышып, белем биргәннәр өчен. Соңгы кыңгырау шыңы. Ишетәсезме? Әлеге кыңгырау шыңында билим дөньясының, мәктәп тормышының иң матур мизгелләре ишетелә кебек. Әлеге кыңгырау шыңы хушлашу авазы түгел, ә олы бер дөньяга, мөстәкыйль тормыш юлына озату шыңы. Бәхетле булыгыз, балалар. Барыр юлларыгыз якты булып, хыялларыгыз шынга ашсын. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево. Шихудинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаево в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 71.